Шушы мөкатдәс җирдә Болгар исемле дәүләт патшасының көчле Алмыш хан янына килеп, сезне сәламлим. Хәерле көн, исәнмесез барыгызга да, кадерле кунаклар, дуслар, туганнар. Менә бүген Болгар җыенында бик матур бина, су вокзалы ачып җибәрәбез. Ул су вокзалы гына түгел, ул бик матур музей. Ел саен монда килеп, шатланып киләбез. Монда безнең ата-бабалар белән 922 елда ислам дине кабул ителгән. Ул безнең өчен изге җир. Инде изге җирлегебездә халыкларыбыз килеп шатлансын өчен шартлар тудырырга менә шушындый фикерне, шушындый проектны тормышка ашырырга мөмкин булды. Инде үзегез күрерсез, монда бик бай музей булачак. Мин әйтер идем, тотынсак булдыра алабыз. Булган халык без. Рәхмәт барыгызга да. Барча. Абдулхабир абый, бүген менә шушы изге Болгар җыенына нәрсә өчен килдегез? Килдем менә шунда күреп ни үземнең история, история укыйм, это шуны күрер өчен күзем, үз күзем белән күрер өчен килдем мин. Алла Тәгаләгә ышанам инде. Бу мин укыйм, унны бетергән чакта инде бик инде безнең үзебезнең каныбыз үткән монда, ата бабаларыбыз инде. Без инде шуннан килгән бит инде. Шуның белән инде дип килдем, сагынып килдем инде. Беренче генә килүем. Изге Болгар җыены сезнең өчен нәрсә ул? Нәрсә аңлата? Мәгънәсе нидән? Мәгънәсе җәннәт дип саныйм инде мин. Үземнең милләтемне саныйм инде. Милләтемне таныйм инде мин. Намаз укыйм хәзер, аннан соң инде алып килдек, пылау пешерә, да инде. Әле менә ашасым да килми. Туклык бирә. Хәзер китәбез, намаз укырга китәбез, алып тәүбә итәргә да. Мурат абый, менә бүген Изге Болгар җыены. Сезнең өчен нәрсә аңлата бу? Бу искиткеч зур вакыйга. Чөнки монда күрәсез, бөтен Татарстан гына түгел, Башкортстан, Ульяновск өлкәләреннән кемнәр генә килеп күрешми. Ягъни татар җәмәгате бүген күтәрелгән, җыелган һәм һәрберебез өчен менә бу Болгар төшенчәсе изге төшенчә, чөнки ул безнең тарихыбыз, безнең үткәнебез һәм ислам динебез. Чөнки беренче тапкыр биредә 922 елда рәсми рәвештә ислам дине кабул ителгән һәм татарлар рәсми рәвештә менә шушылай дәүләт күләмендә ислам динен кабул иткән беренче халык һәм бу тирәләрдә дип әйтик, гомумән Россиядә ислам дине нәкъ менә татарлардан таралган. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, ла илаһа иллаллаһу, аллаһу акбар. Изге Болгарда, Биләрдә, башка бөтен төбәкләрдә, илебездә мәдфун барча әүлияләрнең, габидләрнең, заһидләрнең рухына. Асырлар буена дин мөбинебезгә хезмәт итеп үткән, илебезнең тынычлык, иминлеге өчен тырышкан бәндәләрнең рухларына багышлыйбыз.